«Радуга талантов». Под таким ярким названием на базе Центра детского творчества прошел конкурс-фестиваль, посвященный 85-летию образования Илишевского района. Основная цель – воспитание у детей патриотического духа и любви к своей малой родине и, конечно, развитие творческих способностей у ребят. В общем, на финальном этапе конкурса приняли участие 30 коллективов и солистов, представляющих 14 разных школ района. Фестиваль проводится с целью создания дополнительных условий для развития и реализации творческих способностей обучающихся с 1-4 классов. Оценивалось у нас по номинациям «Волшебный мир музыки», «Хоровое пение», «Магия слова» — это стихотворение, и «Золотой голос школы», вокальное искусство. Надеемся, что наши дети будут активно участвовать в дальнейших наших организованных мероприятиях. На суд жюри дети представили песни народного и эстрадного жанра. Звучали стихи знаменитых поэтов Мустая Карима, Роберта Мигнуллина, Рената Хайри и многих других. И особая прелесть в том, что каждый номер был исполнен юными дарованиями со всей искренностью, со всей любовью к родному краю. Туган ягым Илешем, киң кырлары офыкларга тоташ, сокландыргыч күл һәм елгалар, чишмәләр көч һәм куәт өстәп, тыныч кына шылтырап агалар. Халкы да бит данга төренерлек, эш дәртенә гүя күмелгән, җимешләре булып эшләренең алтын башаклары үрелгән. Сөенешләр арта, шатлыклар да, берне биш иткәндә бергәләп, авырлыклар сизелми дә үтә, бүлешкәндә аны телгәләп. Кунаклар да килеп кенә тора, сый-хөрмәткә бай шул Илешем. Икмәк ризыгыннан һәркем өчен
Тигез итеп бүлә өлешен. Дан казанган икмәк иле илеш. Басулары, иркен кырлары. Кайда барсаң сине озата барыр. Игенченең дәртле җырлары. Шушы яктан, шушы төбәктән мин монда туганыма шатланам. Чит илләрнең түгел, үз җиремнең камил булуына таң калам. Бер җирдә юк бездәгедәй таулар, чылтырап аккан ярсу чишмәләр. Чишмә су белән чәй кайнатып, тәмләп сыйлый белгән җиңгиләр. Бездә инде җиләк, ял алырга Тукай сурәтләгән наратлар, урманнары җәннәт, һавасы саф, мондый оҗмах табан кайда бар. Кешеләре исә кайсын алма, киң күңелле, алтын йөрәкле, җырлары моң, гамәлләре күркәм, истәлекле, шигъри бизәкле. Шушы яктан, шу туфрактан мин, шуның белән мин горурланам. Әгәр башка җирдә туган булсам, белми калыр идем бәхетне. Несомненно, на конкурсе «Радуга талантов» загорелись новые огоньки сцены. В номинации «Волшебный мир музыки. Хоровое пение» первое место заняли хоровые коллективы средней школы села Старокиргизово и средней школы имени Талгата Рахманова. В номинации «Золотой голос школы» победа была присвоена Азалии Мулаяновой, ученице школы имени Талгата Рахманова. И в номинации «Магия слова» лучшим юным оратором была признана Илина Галиуллина из начальной школы села Илишево. Җырлап тора әйләнәде, ак каеннар сылу-сылу, яшь кызларга әйләнәде. Җыйнаулашып, тезелешеп, төшеп китә сөн буена. Яп-ялангач калып кына, су керергә төн буена. Малайлар, шундый монда хикмәт кенә уйлап йөри, яшь кенә яшеннәрне камчы итеп уйнап йөри.
Шул комшыны шаяртып бит. Шортлатсалар булгый. Баш ұшында утлар уйный, күкләр күкри, ургый. Тойлар монда бер урында шыгый алмай бейіп тұра. Басылар шунды монда ұфыққа дейіп тұра. Менә шунды инде мине туган җирем, туган ягым. Мен түзеле